Жарин, идел хина ысын күңелдән күрүемә бик шатмын безнең студияла. Рахмат. Хәлдәр нисек быелгы яй гастрольләргә һинең бай булды. Мен аристар бик кирәк күрешә бит инде ул шундый сараларда гына. Кәефтәр яхшы, Аллага шөкер, талпынып ашкынып килеп беттек. Рәхмәт сакыруга беренчедән, безнең белән булышларга бик зур рәхмәт. Яй дигәндә, яй үтәлә китә инде ул. Планлаштыраһың да артка әйләнеп караһаң үткән дә киткән. Гастрольләр бик тыгыз булды снапта. Нисә районнарда булдың? Ой, һанап һәң максималь рәвештә тырыштык инде районнарда урап сыгарга. Һанап сыгайм. Әлбиттә. Әбиәлил, Бөрьян, Баймак, Белорет, Учалы, Әлшәй, Миякә, Бишбүләк, тагын инде районнарда булды. Тагын бер-ике районда булды инде. Кайы райондар һиңа бик уңышлы булып сыкты? Уңышлы дип мин берен дә ныклап аерып әйтә алмыйм. Халык бүтән ердә бер сама, бер тилерә кабул итә. Инде халыктың әүдемлеге ул шулай ук аерып әйтеп булмый. Елдан-ел халык әүдемләшә дип әйтергә кирәк. Менә беренче еллар әдрәк кенә теге был кем икән ул Кайдан килеп сыккан? Тикшереп караһалар, менә быелгы елларда һуңгы снапта ысын күңелдән ышанып белеп ошо теге азык йөрмәгән киләләр. Һинең концертыңда гомумән һинән башка тагы ниндәй артистлар сыгыш яһай? Минем концертта гомумән миңа туры килгән, минем характерыма, минем әйтәйек, үземә туры килгән кешеләр күпчелек эшләй алалар дип әйтәм. Ниндәй һин кеше? Мин гомумән шулай теге шаян, әйтәйек, күңелле, бер яктан күренһәм дә эшкә килгәндә мин шунда едди карашлы. Миңа теге әйтәйек, вакыты менә әйтелгән икән, шулда эшләргә тиеш. Еддилек ислапта. Шуңа күрә миндә бүгенге көндә килеп эшләп килде Айрат Зиннатов. Безнең инде арт директор дип әйтәбез, ул безнең инде бүтән нәмәләр белән күп эште ул башкарды. Шулай ук Ерсы хан тугасы Алина Дәүләтханова безнең белән эшләп килә. Беләбез. Биючеләр, музыкантлар, минең инде бергә укыган 9 ел буе сәнгать өлкәһендә укыган баянчы егет Таһир Шаһивәлиев безнең белән инде шул бергә иҗат итә. Гомумән артистлар бар. Аллага шөкер, эшләп киләбез. Артаманда эшләр итеп ышанабыз. Аңлашылды. Тагы бейүселәр дә бар. Аның турында һәлеп тәң бик әйбәт булды. Әйе, снапта бейүселәр, мин инде башлаганда бейүселәрдән минең иң беренче булып Сибайда эшләйн ул мәлдә Илдар Хатмуллин дигән егет без аның белән инде без авылның шәп егетләре Кливанда лайкалап биебез, килеп төштек. Анан инде артистлар алмашына килә, бездә инде бейүселәр снапта улар теге килеп торалар, китеп торалар, шулайрак. Сөйки һәркемнең үз дөньяһы, үз эше, кемдер бер вакыт сагала, бер вакыт сагалмай. Менә әле Айраттан башка бөтәләр киләләр дә китәләр, менә шулай теге кемнең вакыты бар, шул сага шулайрак менә килде инде. Шуннан бик яхшы Халиловтар менә гаиләһе бар, Әбиәлилдән сагалар инде алар. Утыдыла безнең киләсәкләр фала шуга күрә. Аңлашылды. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. WhatsApp һандары 2919679641. Кемдер безне Башкортстан 24 телеканалыннан музыка һөнәр төркеменә карап утыралар икән. Бу һандар һезнең экраннарда. Һез Идел Нургалинга үзегезнең һорауларыгызны yetkерә аласыз. Хөрмәтле дуслар, әйткәндәй, бер-ике азнанан, әле бер-ике көндән дип әйтсәм дөресрәк булыр. Һинең шәхсән концертың була. Бу концерт кайда буласак? Снапта минең быелгы елда 30 сентябрь, нәкъ менә бер азнанан саккан күбрәк вакыт калды. Әйтәйек, бер 7-8 көн вакыт калды дип әйтәйек инде. Башкортстан дәүләт концерт залында үтәсә бу концерт, минең юбилей концерты. Шуңа күрә әзерләнеп ятабыз, тулкынланабыз әлбәттә, халык көтәбез, концерт әзерләйбез, яңа йырдар, яңа костюмдар, гомумән эшләргә тырышып ятабыз. Моны яңа концерттар, яңа әйтеп үттең бит инде, юбилейм дип. Бу һиңа ничә яшь? 20 яшь тулам. Рәхмәт, Фатих, моны килгәнгә шулай дип әйттең. Ничә сиңа 30 яшь дип уйланың? Ислам миңа 30 яшь тула икән. Шуңа күрә концерттың программаһын атанык кемгә 30? Кемгә 30? Миңа менә тигән күбрәк булды инде ул. Шуңа күрә Аңлашылды. Монда безгә музыка һөнәр төркеменнән сәламдар yetkерәләр Бөрьян районыннан, сәлам Нижневартовскидан yetkерәләр һиңа. Идел хәерле кис, һезне Раевка яктарында көтәбез дип язганнар. Шулык Силәбеннән һине сәламләйдәр, Сибайдан, Лянтордан, һәм инде хәерле кис егетләр дип безгә язып җибәргәннәр. Ямал
Ненинск автоном округынан да һиңа кайнар сәлам еткерәләр һәм инде һине надымда көтеп калалар. Шуга хөрмәтле дуслар, әгәр дә һезнең һораударыгыз бар икән, был иң кызыклы һорауга әйдә без конкурс әзерләйек. Был да булһа иң кызыклы һорауга без бүләк. Әйдә булай итәйек. Снапта бүгенге иртәндә белебезсә без шулай ук мин Рәсәй Башкортстан каналында хәерле иртә Башкортстан тапшыруында булгайным эфирда. Унда ла шулай ук иң яхшы, иң кызыклы һорауга без инде бүләк әзерләгән идек. Без инде сакыру билеты минем концертка менә шул 30 көнне уйнатканник. Нигә монда уйнатмаска? Шулай бит. Әлбәттә, нишләп? Уйнатайык Снапта. Мин ул әзерләп алып килдем бүләк. Бүләк бар, бүләк әсәлә. Ул да бу әйдә күрһәтәйек. Башкорт күргән кешеләр менә. Башкорт тотып карамаенса, башкорт тотып карамаенса, башкорт күрһәтмәенсә, сакыру, 2 кешелек сакыру. Опа, аңлашылды. Хөрмәтле дуслар, мин дә үзем дә изилдән артта калмаска дип, мин дә бүләк әзерләнем. Ул да булһа 2 кешелек сакыру кагызы, 2 кешелек сакыру кагызы. Һинең концертка түгел, кинога. Хөрмәтле дуслар, иң кызыклы һорауга шундай бүләктәр без әзерләнек. Бүген бездә кунакта Идел Нургалин. Идел, менә мин һинең беренче клибың булдымы Авыл егетләре дигән? Менә әйтәйек, ныклап төшерелгән, ныклап тотынылган һәм әйтәйек, ныграк популярлык алган клип беренче дип әйтергә булыр. Чөнки минем бу бик студияда төшерелгән клиплар да бар иде. Элегрәк менә студент сактарда әйтәйек инде төшерелгән клиплар бар иде. Әмма моны дөрләткәне менә шул беренчеләрдән дип әйтергә кирәк. Аңлашылды. Менә шул ук без алдың егетләре дигән клипта вертолет усып китеп бара һәм вертолеттан мин килеп төшәһең. Шунда ниндәй тимер куйдыгыз төшергәндә? Күп кеше Снапта теге алдагы юктыр дип ышанманулар, әмма Снапта монда вертолет бар иде ул. Әмма минем капкарга төшә алмау сәбәпле без ул вертолетта төшермәдек. Ул килеп өрле-бирле басып бара китте. Анда хәзер инде серен сәйсәк тә була, чөнки без инде алдык бер күрше баланың санаһын. Ул сана ялтыр иде. Безгә кара кирәк иде. Мин барып автозапчасть магазиннан барып машина буя торган краска алдым, тимер краска битендә. Шуннан менә буянлык. Шуннан 2 яктан 2 егет сананы тотып торып камера алдында төшерәләр. Шулай берәү елпелдәтеп тора, шулай рәгать итә. Бик шулай матур гына килеп сыккан. Монда безгә һорау да килеп еткән. Үзеңдә рэп стилендә күз алдыңа килтерә алаһыңмы дигәннәр? Менә бала сакта төрле сәялап карый идем. Хикереп теге неге ул брейк данс ки бип карага ул хаялдарым бар иде. Чөнки килеп сакмана, чөнки минем аяктарга керә. Аяктарга керә. Хас минеке икән. Я, һинеке бигрәктән керә. Снапта йырлап караганым бар, әмма сәхнәлә теге халык алдында рэп стилендә күрһәткәнең булманы инде. Иҗатка килгәндә үземнең шәхсән репертуарга әле ныклап уйланган юк. Аңлашылды. Безгә тагыла бер һорау килеп еткән. Үзең авыл егетеме дип сорагандар. Әлбәттә, авылда тудым, авылда үстем. Әллә күңелем менән авылда яшәйм. Аңлашылды. Һин авылымда яшәйм. Һин Өфе авылында яшәйме? Һин сыгышың менән Бөрьян районыннан. Бөрьян Иске-Субхангалай. Иске-Субхангалайнан. Хәерле кыз, Башкортстан Себер яктарына килегез. Концерт менән Сургут районы Сыртым авылына. Монда бик күп башкортлар дигән яшәй. Һеҙҙе көтәбез дип язып биргәннәр. Рәхмәт, бүгін шулай сакырган. Бигрәк тә энергичный, дәртлегез, көз дарманды кайдан алаһың дип безгә шундай һорау килгән. Нимә дип әйтәйек инде? Энергичный, дәртле ул мин үземдә теге нисек бар шулай инде мин бер урында утырып сыйлай алмай торган кешеләрдән дип уйлыйм. Менә нисек тә ул алдыма нимәләр алып куйган микән? Шуны эшләмәсәм мин ни йоклай алмаем, ни теге үземдә кеше итеп тоя алмай дип әйтәм икән. Шуңа күрә инде шул нәмәне эшләп куярга, аралашырга, теге нимәләр килеп сыкмай дип кайф төшереп утыру, унан барыла яхшырак булмый бит. Әлбәттә. Һин кайсы мәктәптәрдә укыдың үзең? Мин авылда үземнең Бөрьяндә 9 сыйныф тамамладым да.
Бер янда тимәк иске Субханколда. Субханколда минең безнең икегә бүленгән Агыйдел касабасы Поселковский. Поселковский тимәк сакына городка тартылган инде. Ул инде исеме генә поселок инде, авыл инде. Шул мәктәптә 9 класс тәмамладым. Хәтта мин теге район үзәгендә укымадым. Мин шул авыл мәктәбендә үзем укыдым. 9 сыйныф шуннан 11-гә барып тормадым. Мин инде кастым. Кастың кайда? Кастым Өфөгә, Өфө сәнгать училищесына, баян классына. Шулай. Башкорт егетләрен саф башкорт телендә йырдар башкаруын үлеп яратып тыңлайым. Раевканан Вәлимә дип безгә иткергәндәр. Шунда һорау килгән, касан Баймакка киләһегез дигән. Баймактанмы һин әле? Баймакта без сынапта үзендә булдык, яз көндәрендә. Без инде һәр вакыт бер барган ергә 1 елдан һуң гына әйләнеп кайтабыз. Елына бер тапкырга барабыз, шуңа күрә без Баймакта үзендә буласакбыз. Яңа елдан һуң февраль-март айларында алыр. Аңлашылды. Бында тагыла шундай тәкъдим дип әйткем килә. Башкортса гына йырлап йөрү инде зинһар дигән, күптәре татарса йырлай башланы дип шундай хәүф менән белдерә. Татарса йырларга уй бармы, юкмы? Татарса мин 1 елдан ашы үземнең репертуарда йырларда 2 телдә яза башладым. Сөйки миңа тәкъдимдәр булды сынапта. Бик яхшы тәкъдимдәр. Ситкә китеп барма дигән урларда булды инде. Мин әле ондай ныклап уйлаган юк, ситкә китеп барырга бер гайла ашыкмайм әйтик. Әмма монда әйтәйек сәнгатьтең, музыканың теле юк дип тагын бер дә кабатлап әйтергә кирәк. Сынапта әле генә яңгына ошо араларда теге күп төркемнәрдә булды бит бәхәстәр. Шунда йырлайдар, халык концертка йөрмәй, башкорт концертларына күп артистлар Татарстанга китә дип тә үттеләр бит инде. Әйтәйек, һәркемнең үз эше, һәркемнең әйтәйек үзенең аудитория, география зурайтырга кирәк һәм миңа калса башкорт телендәме, татар телендәме, урыс телендә, кытайча йырлама, һин нинди генә йырла. Теләгең бар икән, мөмкинчелегең бар икән, әгәр һинең килеп чыга икән, мин шулайрак уйлыйм. Чөнки бәлки минем белән килешмәсләр сынапта, әмма ләкин минем караш шулайрак. Юкка гына әйтмәгән бит теге бөек Әнгам Атнабаев әйткән. Татармы һин, башкортмы һин, унда түгел мәсьәлә. Башкорттан да, татардан да урыс туа, вот бәлә. Аңлашылды. Мына бит. Безгә һораулар килә, русса йырлайһыңмы дип сорагандар. Без күп кенә менә әйтәйек, мәҗлесләр үткәрәбез бит инде. Сахаралар мәҗлесләргә, байрамнарга әлбәттә урынына туры килтереп, ниндидер теге халыктың сорауы буенча йырлайбыз. Әлегә шулай ук интернет селтәренә артык сарган юк. Алай йырлаштырабыз. Аңлашылды. Шул ук тагы бер дә һорау, продюсерлык менән шөгыльләнгәнегез юкмы? Юк, продюсерлык менән шөгыльләнгән юк, чөнки минем үземә продюсер бик кирәк ине. Артык булмас ине. Чөнки бүгенгә безнең республикасында продюсерство әйтәм, продюсерлык ул юк, бөтенләй юк кимәлдә. Шуңа күрә әйткән булалар, менә мин продюсер, мин шуның продюсеры, мин продюсер. Ну, кайда ул эшләр, уларның емештәре лә күренмәй, уларның эшләгән эшләре лә күренмәй. Сифатлы күренмәй. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең Башкортстанда кызганычка каршы һәркем ничек хәленнән килә, шулай эшләп ята. Аңлашылды. Мәктәптә иң истәлекле нимә булды дип сорагандар? Мәктәптә иң истәлекле, мин инде теге мәктәптә бик яхшы укыдым дип әйтә алмыйм. Насарда укымадым, шу өсте 4кә, 4 уртаса укыгам. Мин һәр вакыт шулай әлегә баягы шаянлыгым, нем теге уку ягын әдрәк кенә артка тарткандыр. Чөнки мин яраттым музыка дәресен, мин яраттым физкультураны. Калгандары. Шуңа күрә шундый вакытлар була торган иде. Менә физкультура буенча көрәш, еңел атлетика ярышлары була бит. Һәм инде конкурслар, йыр конкурслары, концертлар була. Бер вакытка туры килһәләр, музыка укытысы менән физкультура укытысы уже талашып, ирешеп, минең өчен теге шундай алып китә торган инде. Шундайрак спор була торган иде. Аңлашылды. Бында тагыла бер һорау килгән, матур йырдарыңдың минустарын йәлләмәй генә интернетка халали зинһар кустым дигәндәр Бөрьян районының Тимер авылыннан. Йырдардың минустары сынапта кайһылары бар. Ниндидер аналогтары булса, без аларны әлбәттә халарга тырышабыз. Оригиналларын әле минең төркемдә юк, бернидә теге халарга нидәрендә юк, шуңа оригиналлар әле халганым юк. Шуңа күрә буласактыр бәлки киләсәктә. Казанга шуларга
теләк юкмы дип сорагандар. Менә нәкъ шуның турында миңа тәкъдим булды. Сынапта әле үткән Аднала Твиттек микән Казан, мин Казанга барып кайттым. Казан телевидение менән Барс медиа менән ТНТ менән мин инде клип төшереп кайттым. Миңа нык теге шундый тәкъдимдәр яһайлар әле улар да әйткән юк инде. Шуңа күрә теге шундый бәхәс башланды хәтта артистлар әйтә бит әлегә баягы теге Казанга касалар китәләр дигән һүз шундыйрак миңа әле юк. Юк, әлегә юк. Әле Башкортстан, торай. әлегә Башкортстанда хезмәт итәргә уй бар. Язып ебәргәндәр, уйлайым, илайым, йырыгыз супер дип язгандар. Уйламайым. Рәхмәт. Бик матур йырлайһың, кустым, зур итеп торып. Зур хыял тормышыңда бармы дип сорагандар. Рәхмәт зур итеп әйткән теләкләргә. Хыял әлбәттә, кешенең хыял яшәтә бит инде. Хыял кешенең бер максаты, теләге, хыялы, пландары булмаһа, уның яшәүнең мәгънәһе лә булмай. Шуңа күрә әлбәттә ниндидер хыялдар бар. Шәхсән минең үземә килгәндә, мин иң бәхетле кешеләрнең бере дип үземне тоям, чөнки минең яраткан ата-әсәем, тугандарым һәм әлбәттә иң яраткан гаиләм бар, яраткан эшем бар. Мин үземә яраткан эшемнән шөгыльләнәм, яраткан тамашачыларым бар. Шуңа күрә әлбәттә максаттар бар. Тагы ла үрләргә, тагы ла күбрәк йырдар яздырырга, халыкты куандырырга һәм менә шулай бергә аралашып яшәргә. Башкортстанда сит калаларда концертман сыгырга уйламайһығызмы дип сорагандар. Мәсәлән, Питер ягына без барырмык дигәндә. Башкортстандан сит якка әле сыккан юк, сынапта менә әлеге баягы бүгенге көндә безнең Башкортстанда теге ниндидер оештыру кимәле администраторлар, ул бит барыгы ла шуга барып беленә. Һәрбер менә үдең эшләп бетеп булмай. Мәсәлән, менә концертка әзерләнә бүгенге көндә менә минем 30 сентябрьгә әзерләнгән концертты гына алып әйткәндә, әгәр инде барыгында мин үзем барыгында йөгереп эшләһәм, мин инде минең программага, минең концертка, йырдарга, сәхнәгә вакыт калмаячак. Шуңа күрә оештыручылар булса, тәкъдимдәр булса, бергәләшеп Аткарып сыгара буласам да мин тик шат кына булырмын. Сәлам, Идел гастрольләрдә ниндәй кызыктар булгылай дип сорагандар. Так, гастрольләрдә, гомумән гастрольләр алар үзе бер кызыкнама инде. Көн һайын бит инде безнең булып китә хайсак, кызганыч та булып киткәне бар. Мөмкинме? Чөнки Ошылайрак ултырһак. Кызганыч хәлләре дә булганы бар, кызыктары ла әлбәттә булып тора. Кызыктары инде безнең һәр концерт үзенчәлекле үтә. Теге бер генә теге менә көн һайын бер үк сценарий. Минең инде концертлар халык белән аралашып, ябай, хәлдәр һорашып, бер концерт икенчесеннән аерылып тора. Бер концертта булмай, шуның мен кызыклылар дип уйлыйм. Һәм кызганыч вакытлар да булганы бар. Аңлашылды. Рәхмәт дигәндәр, тагы ла бер һорау, бер йен ягыннан ярдәм бармы дип сорагандар. Опна сынапта күңелде кайсы кырып куя, район кимәл. Мин гомумән кешеләрдән миңа ярдәм итегез әле, миңа шулай бирегез әле, шулай дип һораганым юк әлбәттә. Мин табигатьтән шулай кешенең һоранырга ла яратмыйм. Үземнең көсемнән килә икән, эшләйм, кимә икән, ничектер шуны эшләргә тырышам. Бер ягыннан мин берничә ел элек теге бер концерт оештырганда әлбәттә мөрәҗәгать итеп караным. Миңа Кустым, гафу ит. Килеп сыкмай бер нисек тә. Исемләп тә әйтмәйм, менә Бүрәннән килеп Өфөлә эшләп аткан агай-апайлар да Өфөлә эшләгән беренче еллар эшләгән концертлардан да үзләре әйттеләр, Идел, не туда попал диләр. Рәхмәт, һаулык дип сорап киткән вакытларым булды. Шуңа бүгенгә мин яманлап әйтмәйм, дөрес сүзгә. Аңлашылды. Менә тагы ла плагиат йырдарга нинди караштарың дип сорагандар. Плагиат дигәндәре ул теге икенче ситил йырсыларның. Минем карашым ыңгай. Ни өчен? Чөнки бер генә минус дип әйтмәйм инде. Дөрес ягы юк. Менә кайбер артистлар эшләтәләр дә шул йырды. Ул йырды мин яздым. Автор дип үзен язалар да, аны йырладылар. Язсындар, бу инде ремик монда плагиат дип язсындар. Анда нимә үзләр күп бит. Шу бер күп. Шуның йыры мин башкарам дип. Уның репертуарынан дип. Минең репертуарда бер казак йыры бар. Мин анда язганмын. Минеке түгел ул теге язылган, күрәтелгән.
Әгәр охшай икән, уларның бит инде безнең теге халыктың стиленә охшаган икән, тарта икән, халыкка үтеп ине икән. Әйдә, рәхим итәләр ялганда. Нишләп эшләмәскә иде? Әлбәттә. Аңлашылды. Безгә тагыла шундай һорау бар килгән. Һезнең уңыш таланттамы, әллә тырышлыктамы дип торгандар? Барыбыз да беләбез, мактанып әйтмәйм, бүгенге көндә электән әйттеләр бит инде ул теге мин үзем профессионал теге нидә укыгас, сәнгать академиясында без бит инде теге классика, Моцарт, Бах, Бетховендар баш каткысы бит инде улар. Әйтәйнеләр. Әйтеп торалар түгел, сольфеджио, теория, гармония. Барала сынапта әйтәйнеләр 1% талант, 99% тырышлык. Бүгенге көндә нәкъ шулайдыр. Менә хәзер мин үземнең һорауларга ла күсәем. Был һораулар бөтәһе лә булды безнең радио тыңлаучылардан, кемдер безне карап ултыралар Башкортстан 24 телеканалыннан. Тагыла шундай һорау барлыкка килә. Был менә буласак концертта 30 сентябрь нимә көтелә? Халыкты нимә көтә был концертта? Был концертта, был минең 30 яшьлек юбилей концертым. Бүгенге көнгә тиклем тупланган йырдарым, иң яхшылары, иң халыкка үтеп ингәннәре, хәзерге заман теле белән әйткәндә хиттары дип әйтәйгәндә, шулар белән бер рәттән өр-яңы йырдар, менә әлегә тиклем яңгырамаган йырдар, ул йырдар әзер, без аны интернет сәтләренә бер кагыла бирмәгәнбез, куймаганбыз. Нәкъ менә шул концертта гына яңгыраясактар, аннан соң гына инде бәлки берничә ай үткәс сагарбыз дип әйтәбез. Яңгыраясак яңгы йырдар әйтәйек. Шуннан яңгы костюмдар. Гомумән теге һәр концертты бер-беренә ел һәм куйган концерт, бер концерт куйып та алмый. Шулай яңгыран, яңгы йырдар, яңгыртып торган костюмдар, артистлар. Шулай бик яхшы, шәп күңелле тамаша көтә. Нимә белән аерылып тора? Менә әпәт әлегелә баягы дип әйтәм инде, теге беркемнең дә баксана ташыргыты түгел. Безнең эстрадада, Башкорт эстрадаһында артистлар менә мин күреп йөрим, беләм, аралашабыз бит инде. Яхшы беләм барыһында. Гастрольгә сагалар, менә яйгы гастрольләргә әйтәйгәме. Без дә шулай инде, барыбыз да бер үк схемалар эшләйбез. Авылларда бер төрле йөреп, Өфөгә киләләр дә, теге икенче төрле итеп эшләргә маташалар. Менә костюм галстуктар, официаль рәвештә, ведущийлар сыгып, конференциялар, менә Халала бит шул авылда күпсерек авылдан сыккан халык. Уларга ла менә ялы тип алгылары килә. Шуңа быелгы елда менә бага тиклем мин дә үземдә концертларны шулайрак оештыра идем. Былтырдары шулай булды, алып барсаларны, быел мин инде серин сисәм үземдә концертны үзем алып барасакмын. Үземдә концертты башыннан азагына тиклем ул ике антрактан буласак, үзем алып барасакмын. Үзем минең дусларды, иҗатташ дусларымды тәкъдим итеп халыкка сагарасакмын. Үзем аралашасакмын, үзем инде сәламдар кабул итәсәкмын, сәламдар бит. Гомумән үзем барык башыннан азагына үзем шул сәхнәдә кайнайсакмын. Менә хатуда билеттар бармы? Хатуда билеттар бар. Безнең инде сайт бар бит инде, kassir.ru бит инде, анда билеттар бар. Шуннан өс урынга иттегенде kassir.ru-ла ГКЗ Башкортстандың кассаһында һәм инде таратучыларда. Минең инде һәр вакыттагылай концертты оештырусы, әйтәйек, концерт директоры, теге оештырусы, администратор, ул продюсер, ул белмәйм, уны бөтен телмә, бөтен хезмәт итәргә була, ул үзең белеп торгаң бит инде. Баймак егете юк инде, Зиннәтов хәзер ул теге ишен баягынарак кылды. Әлеге мәлдә мин бергә эшләгән егет, Турбаслы мәдәният йорты директоры Шәһид Мидхәт улы. Шәһид Мидхәт улы. Синең авылдашың бит инде ул. Минең авылдаш, әйткәндәй, хөрмәтле дуслар. Шул оештыра безнең концертты, бөтен документ эшләре, бөтен менә һәр нәмәне ул башкара. Мин исламда бер әйтәм бит, менә бер кеше уны аткарып сагалмайсак. Шуңа уга рәхмәт. Менә һин бүген буш кул менән килмәгәнең. Ул да булса баян менән. Пригласительный бар, әлбиттә, сакыру кагыды бар. Бәлки кайда барһам да шул үзем белән баян алып йөрим. Ул машинала һәр вакыт ята, ул кирәкме, кирәкмәйме? Кирәк булса сагару дим. Менә бүген инде кирәк булыр микән? Бәлки безнең радио тыңлаучыларга уйнап, йырлап күрһәтерһең. Бәлки. Әйдә хәзер. Әйдә. Нимәне? Так, мин әйтеп үтәм, әзерләнеп килмәле, мин баян мондамы? Баян монда. Әйдә. Гомумән теге хагашлы, теге лирик
Йырлар йырлайбыз, әмма ләкин монда кунакка килгәч андый йырлар йырлау туры килмәй. Бүген иртәнсәк мин тапшыруда бер йыр йырлагайдым. Халык белгән йыр, менә бәлки шуны тагын йырлап үтергә. Чөнки миңа күп прозалар булды, карай алманык, ишетә алманык дигәннәр булды. Һәм был йыр күптәргә таныш кушылып йырларга була, шуңа күрә шул йырды йырлайм. Был Россия егеткә дип атала, тагын бер дә кабатлайм әле теге. Әйдә. Мөмкин. Иртәнсәк тә һәм кискеһендә. Иртәлә шул йыр менән мин яшәйм, уянам һәм йоклап китәм иде. Безгә Курайда думбрала уйнап күрәттем. Был эфирда йырлап, баянда. Хөрмәтле достар, безнең инде кызганычка каршы вакыт бөтеп бара. Ярты сәгать вакыт үтте лә китте иде. Менә һизмәй дә калдык. Ниндәй кызыклы һорау һиңа охшаны? Так, монда Күп һораулар булды, Прозалар булды. Сыныпта был билетты без кемгә тапшырып икән? Ниндирәк прозалар булды әле хатих? Киттек инде хәзер. Юк, һәрберен теге иттә калдырып, Әлбиттә, җавап биреп, һораулар бик күп булды. җавап биреп, Җавап. так, Шулык рэп стилендә булды һораулар. рэп стилендә булды. Булды һораулар бер яндән булышлык булды. Шуннан булды һораулар тагыла нимә турында? Минең хәтер ягы онытмый түгел, шуңа күрә мин картаймыйм. Шулык безгә сәламнәр дә yetkirdiler. Бездән һоранлар минустар турында, минусовкалар булды. Йәлләмәй генә интернетка һавылмасын микән? Казанга китмәйһеңме нимә дигән һорау булды. Шуннан Казанга китмәйеңме дигән һорау булды. Тәгәйдә булай та. Менә шул нәк Шундай кызык кына һорау килгән менә яңгына. Концерттан һуң хугышканыгыз юкмы дип. Нимә дип җавап биргән биргән? килгән икән ул. Был бер кызык кайдан килгән? Концерттан һуң хугышканыгыз юкмы дигән. Шат, нимә диде? Каваныс, шатлык. Кызганычка дип әйтсәм дөрес булмас. Юк, әлбәттә хугышкан юк. Теге элегрәк яшәрәк дип әйтәм инде. Берничә ел элек яшь малайдар, теге кем төрле кеше өтен бирек авылларга барган искән кешеләр белән ошарга туры килә бит инде. Теге алай-болай ниткәннәр бар, әмма хугышка барып үткән юк. Мин гомумән андый теге Хугышлык мара түгел. Андый хугышкан юк. Ну тәгәрмәстәре тишеп киткәннәр бар, аны һүз юк. Хугышка барып үткән юк, Аллага шөкер. Аңлашылды. Ну безгә хәзер тиз генә кем еңүче икән Әйдәм, менә безгә ни турында үземнең иҗат турында кагылышлы һорауга мин бирәм инде. Тагыла һорау килде безгә ниндәй? Тырышлыкмы, әллә был талантмы дигән һорау булды. Аны кыска җавап бирдек. Мин инде әйдә иҗатка бәйле һорауды үзегезнең иҗатыгызда әйтте бит әле рэп турында баягы һин әйткән. Рэп стилендә йырлап карарга теләгән юкмы, йырлаган юкмы? Снапта бик үзенчәлекле снапта уйланырга урын бар, бәлки снапта кем белә, күбрәк тамашачлар булып китерәм. Йо, дип MC Нургали. MC Нургали. Шагыра кем ул һорауды бирде, менә нәк шуга без бүләк тапшырабыз. Шуннан башкала тагыла безнең бер бүләк бар, ул да булга 2 кешелек кинога сакыру кагыды. Кемгә бирәбез? Аныһын миндә. Икенче күрһәтеп үтәйм. Икенче кешегә биргәнгә. Аныһын икенче кешегә. Так, берен рэп турында бирдек, икенчеһен инде шәхсән Фатихтан. Сакыру кагыды 2 кешелек. Нисәнче 2 декабрьгә тиклем был барага була кинога. Так, нинди һорауга бирәк? Әйдә менә Казан турында һораны бит әле берәү. Казанга күчәргә китәргә теләгең юкмы, теләгең бармы дип һоранмы? Шул аңлашылды. Шулай иҗатка кагылышлы дип әйтәйек. Чөнки бүгенгә кунакка килгәс, иҗат белән кызыксынучылар күп бит инде. Шуларга бирәйек. Аңлашылды. Шулай дип, хөрмәтле достар, безнең еңүчеләр дә билдәләнде. 2 кешелек сакыру кагызы Идел Нургалиндың концертына һәм инде 2 кешелек сакыру кагызы кинога. Хөрмәтле достар, безнең кызганычка каршы вакыт тамамланды. Безнең радио тыңлаучыларга нимә әйтермен? Рәхмәт, радио тыңлаучыларга, дусларга, Фатихтың дусларына, ошо мотор
тапшырудан, матур интернет-радионан ялкынлыкка сәламнар еткереп калам һәм инде һәрвакыт бергә булыгыз, җырмыңдан аерылмагыз, дөньялар матур торган, тырышлык һәм сабырлык теләйм, сабырлыкның төбе хары алтын тейдер, бергә булайык. Һезгә зур итеп рәхмәт минемгә булганыгыз өчен, мине хөрмәткәнегез өчен, һезне яратам, хөрмәттем. Киләһе очрашканнарга тиклем. Рәхмәт. Шулай дип, хөрмәтле достар, бүген тура эфирда Идел Нургалим булды. Ә без инде һезнең менән кирәһе шаршамбыга тиклем һау булашабыз. Зур рәхмәт безнең менән булганыгыз өчен. Һау булыгыз.